7 гыйнвар көне безнең гаилә өчен шатлыклы байрам. Был көн безнең иң яраткан кадерле кешебез, әсәебезнең туган көне. Быелгы туган көн айрылса истәлекле, чөнки әсәебезгә быел 70 яшь тула. Ул 1952 елның 7 гыйнварында Ишембай районы Исәкәй авылында дөньяга килә. Исәкәй 8 еллык мәктәбен тәмамлагач, күршеләге Макар авылындагы урта мәктәпте тәмамлай. 1975 елда Гафури районының Ташбүкән авылы егете Котлыгилдин Әнвәр менән өйләнешеп матур гаилә коралар. Ике кызы, апайым Зәлифәне һәм мине Әлфияне тәрбияләп үстерделәр. Уларның ике ярмышты бергә бәйләүләренә декабрь айында 46 ел тулды. Атайым егет сагында тракторист һөнәренә укып сыгып, ул сакта бөтә республикага данлы Гафури районы Родина совхозында эшләп йөри. Родинага килен булып төшкән яшь кызы әсәемде тәүдә ялансылыкка исәпсе итеп куялар. Унан һуңгы елларда хаклы ялга сыккансы гаражда автопаркта диспетчер бухгалтер булып эшләй. Атайым тәүдә тракторист, һуңнан төзүчеләр бригадаһында тырыш эшче булып эшләп хаклы ялга сыкты. Әле улар шундай матур итеп бер-берен кадерләп яшәйләр. Кош-корт бакса тоталар. Әсәем өй эчендә гүлдәр, ишек алдында сәскәләр үстергә ярата. Ул эшләре менән була, тегенә башалтайдар бәйләй. Безне ике кызы һәм кияүләрен балалар менән барганда өстәл тулы тәмле ашһыулар менән каршы алып торалар. Әсәем ян-янсәрләре каникулга килеп тулһалар, уларны йырдар, шигырьләр, дугалар өйрәтә. Атайым менән бергәләп уларны табигатькә алып сыгып китәләр. Агастарның, үсемлекләрнең башкортча исемнәрен дә өйрәтәләр. Чишмә, күлдәр татартып, уларга исемнәрен язып куялар. Әсәем хаклы ялга сыккас, 60 яшендә генә шигырьләр яза башланы. Уның шигырьләр яза башлауына ла 10 ел тулды. Ошо вакыт эчендә ул үз нәшер усулы менән 14 китап сыгарды. 9 үзенең иҗадыннан. Ул төрле темаларга яза ала, шуның өчен дә Сәсәния дип йөртәләр уны. Әсәемнең әдәби псевдонимы ла бар. Ул уны кыз фамилияһы Алтынбаевна Алтын Бикә дип алган. Үзе яшәгән авылда агынайдар итәкчесе лә ул. Яншишмә дигән балалар төркеме оештырып, улар менән дә шөгыльләнә. Балалар үз телен белһен өчен тырыша. Шулай ук әсәемнең төрле милләтле авылдаштары Родина Ватан авылының старостасы итеп тә һайланы. Ул клубы булмаган авылда халык өчен клуб юллап алды һәм еңеүдән 70 еллыгына хугышта катнашкан авылдашларының исемен яздырып обелиск астыру өчен башлап, халык аксаһына был эште төзетеп yerine yetkirip куюда уның тырышлыгы. Мәдәният хезмәткәрләре менән бергә авыл байрамдарында үткәрәләр. Агынайдар менән һәр эштә авылда өлгү булып торалар. Атайым да бер касанда тик тора белмәй хуҗалыкты тәртиптә тота. Бәрәңгегә зур игътибар биреп үстерә, химия кулланмай. Атайым ендәрен тәмәке тартмакка, эскегә якын килмәскә өйрәтә. Ул үзе лә бер касанда насар гадәттәр менән мавыкманы һәм ендәрен дә ошо өлгүлә тәрбияләне. Атайымдың да сентябрь айында 70 яше тулды. Оны ла балалары, ян-янсәләре йыелып котланык. Әсәем менән атайымдың дөнья көтүдә тырышлыгы, тату яшәүләре безгә зур үрнәк. Безнең өчен дөньядагы иң кадерле кешебез, әсәебез, өләсәебез. Һин булмаһаң, без дә булмас идек. Һин тулмаһаң, без дә тулмас идек. Шугаларда һинең туган көнең безнең өчен дә бик кадерле. Һинең ошо матур гомер байрамыңда меңдәрсә рәхмәт сүзен әйтәбез, әсәй. Һин дөньяда иң затлы, изгелекле, хаваплы кешеләрдән береһе. Без һине сикһез хөрмәт итәбез, ысын йөрәктән яратабыз. Безнең туган йортыбызның коты булып кайткан сактарыбызда безне каршылап атайым менән озак еллар пар тормыштан яшәргә насыйп булһын. Без шундай гаиләлә үсүебез менән бәхетлебез. Һезгә ныклы һаулык теләйбез. Озак елдар безгә терәк һәм кәңәшче булып, туган йорттың йылыһын һәм котын һаклап яшәүегезне, балалар һәм ян-янсәрләр куанычларын теләп калабыз. Иң изге теләктәр менән кызларыгыз Зөлфия, Әлфия, кияүләрегез Рәмил, Илдар, ян-янсәрләрегез Айнур, Рөстәм, Ләйсән, Әлия, Илнара, Линара, Айдар. 15 гыйнвар 2021 ел әнәемдең юбилеен котлап, бер матур йыр да тапшырһагыз ине дип яза һездән якындарыгыз. Хәзер яңгыраясак йыр фәкать һездән өчен рәхим итеп тыңлагыз. Биргәнһең һин миңә ул нурын таңдарҙың, яйғаның һин миңә бар гөлөн даланың. Биргәнһең ҡанаттар талпыныр сағымда, балалыҡ рәхмәтем йырымда сағыла. Ҡәҙерләп үҫтергән
Bağlarga beraber nigene bireyim birden bir bulagim doğru yüreğim ite kurqanagat riza buluşuğa Ödüңe atalgan Yarımды қушып ал Қадірлеп өстірген Мен енің емішің Қояның келіп ақсан Назлы ел хулышың Енді бұйет әмді Мен ең особымын Көңелің назарын Көзіңден танıyım Енді bu yetemde Мен ең особымын Көңелің назарын Көзіңден танıyım Burası hinge min Eseyim altınım Yine tipivlenim Dünyanın asılın Ay menen kuyaştı Bir